Микрофон бирегез. Хәерле кич, Филүс абый. Хәерле кич, Казан. Хәерле кич, җәмәгать. Мин сезгә Чистай бишәрләреннән, Чистай якларыннан килдем. Һәм бу белән килмәдем. Күчсән чабып килдем. Хәзер мин әйткәндә бу сатамаганы. Басы ике метрлы настоящий авыл катыгы, Филүс абый. Вот, бик тәмле, мин аны торган саен бер тәлинкә ашап бетерәм, Аллага шөкер. Ә берсе инде настоящий литр ярымлы авыл сөте. Рәхмәт, тәмле чәй эчәсе. Без өчен ишәләп чәй эчәргә яратабыз. Сөтсез чәй булмый бит инде, шулай бит. Ну, баса инде теге астына җәелгән, теге костюмнар качып алмаса инде, алай болай. Сөт сабыз. Вот. Менә шуңа папика булса ярый инде алар, бер сөт ачу, әйбер бирә. Сөт ачмаган бит, я Ходай. Там бик эшләсең Фирүс абый. Фирүс абый, сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә, то, что менә сез безнең шулай илебезне, республикабызны шулай яратканыгыз өчен. Менә без бит инде күпләребез күреп торасыз, сез социаль челтәрләрдә нәрсә эшләгәнегезне күзәтеп торасыз. Һәм менә сез шулай эшләгәннәрегез безгә көч, дәрт бирә, безгә менә бердәм булыр өчен менә стимул биреп тора. Сезгә менә шуның өчен, Фирдүс абый, бик зур рәхмәт әйтәсез килә. Без яшьләргә сез бик каты үрнәк булып торасыз, Фирдүс абый. Менә чын күңелдән Зил аңладым, рәхмәт. Бүләкләрең өчен рәхмәт. Ай, малай, катык белән сөткә дә булдык бит. Үтмәгән бер бушка аша. Шардыңмы? Артистларның группасына җибәрәме? Җибәрәм.